Бирде 6000-ден артык Нурлатлының исеме уйып язылган. Соңгы 18 фамилия исемлеккә берничә ел элек кенә кертелә. Батырлар исемнәре белән бергә елның елык һәйкәл тирәсе 9 майга үзгәрә, чистартыла, буяулары яңартыла. Быелгы реконструкция юбилей датасы белән бәйле. Тут работает 7 человек. Монда 7 кеше эшли. Астын тигезләп һәм тыгызлап брусчатка җәйдек, бордюрлар куйдык. Барысын да уңайладык. Яңа йолдыз урнаштырдык. Эшебез Нурлат районында яшәүчеләргә ошар дип уйлыйм. Безнең якташларыбызның батырлыгы, бик ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен районда 76 һәйкәл бар. Бу һәйкәлләрдә җиңүнең 75 еллыгына әзерләнгәндә төзекләндерү эшләре алып барыла. Инде Искәлмәт һәм Нариман поселогында яңа һәйкәлләр төзелде. Мәңгелек ут мемориалы гына түгел, аның тирәсендә дә кызу эш. Шул ук подрядчы оешма 5 миллионга якын сумлык эш башкара. Совет Пушкин урамнары кисешендәге тротуарларны ясый. Эш төгәлләнгәч, территория тулы бер комплексны хәтерләтәчәк. Безнең район халкы бөтен Россия җиңү салюты акциясына кушылды. Һәм инде бик ватан сугышында вафат булган якташларыбыз санында агачлар, куаклар утыртылачак. Бу эш әле дәвам итә.